Бәхетле гаиләне бәби алып кайтулары белән котларга район башлыгы Альберт Хужин, район башкарма комитеты җитәкчесенең социаль мәдәни мәсьәләләр буенча урынбасары Марина Бәдретдинова, районның граждан хәле акытларын теркәү бүлеге җитәкчесе Язилә Мәгалимова барды. Әхмәтовларга тантаналы шартларда бала туу турындагы таныклык, чәчәк гөлләмәсе һәм истәлекле бүләк тапшырылды. Әти-әни булу бәхете инде ул бик олы бәхет. Балаларыбыз сау сәламәт булып үссеннәр. Менә инде безне бүген район башлыгы Альбертович җитәкчелегендә комиссия килеп котлап китте. Аларга бик зур рәхмәтебезне җиткерәбез. 4 гыйнварда дөньяга аваз салган Милана 2023 елда Мөслим районында теркәлгән беренче сабый. Быел беренче бала булып тарихка кергән кызга без килгәндә төгәл бер ай тулган истәлекле көндә иде. Әни булу бәхете бик зур бәхет инде ул. Барлык хатын-кызларга да телим шушы бәхетне. Быел безнең Миланочкабыз беренче булып төп аягын басты. Аллага шөкер. Гөлнур белән Эльвираның хыялы ишле гаилә. Әти-әни булу мизгелләрен без кабат-кабат кичерергә әзер диyorlar. Лилия Шәймиева, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе.